Барча җирдәге кебек Ялчыкай авылында да колхоз күптән таркалган. Тик халык эшсез түгел. Аларның бер өлеше Насыровлар фермер хуҗалыгында эшли. Фермерның уңышлары арасында халыкны эшкә урнаштыру, мал туарны корм белән, кешеләрне азык-төлек белән тәэмин итү дә зур урын ала. Гаилә башлыгы Фәрит Гыймаддин улы җир эшкәртүне 150 гектардан башлый. Хәзер әлеге хуҗалыкта 8 меңнән артык гектар мәйдан. Крестьян фермер хуҗалыгында бертөрлеләрдән тыш көнбагыш үстерәләр. 24-нче чәчү сезонында Фәрит Насыров үз хезмәте өчен югары бәяләнә. Россиянең атказанган фермеры исеме бирелә. Ике улы да әтиләре янында кече яшьтән бергә була. Инде әтиләре вафат булганына да 4 ел. Фәрит Гыймаддин улының эшен ике улы Фәнзил белән Руфат дәвам итәләр. Улларына әниләре Зәйнәп зур таяныч. Хәзерге вакытта мин балаларга ярдәм итеп йөрим, фирмага мин йөрим. Дәртләрне күз кулак булып башта сыйрда саудым, бузауда чирдем. Сыйр сауманга 2 ел, бузау чирмәнгә 6 ай гына әле. Шулай. Шуннан соң фирмада мин йөрим. Малайлар кыш көнендә барып карап йөриләрендә интеп, хәзер карап кына йөрибез инде, рабочийлар эшли. Гомеренең күп өлешен Зәйнәп апа сыйыр савучы булып хезмәт куя. Бу бүләкләрнең, медальләрнең, мактау кагазларының күп өлеше аныкы. Олы киленнәре Гөлфия тумышы белән Башкортстаннан, ире Фәнзил белән 2 малай үстерәләр. Руфат гаиләсендә 2 кыз һәм малай үсә. Гаиләдә Насыровлар татар халкының гырык-гадәтен белеп саклап яши. Бу аш-суга да кагыла. Балалар ярата безнең кыймак, вакбалыш яраталар. Инде зур мәҗлесләргә инде кунак килүләргә без баушак пешерәбез. Барысында инде үзем пешерә беләм. Зур уңышлар булганда авыл халкына социаль ярдәм итү мөмкинлеге дә туа. Авыл мәчет цикләндерелә. Менә бу гаилә булганга без куанабыз авылда. Ни өчен дигәндә, авыл халкында һәр вакыт төрле йомышлар булып тора. Кайчан гына килеп сорасак та, нинди генә вакытта килеп сорасак та, һәр вакыт ярдәм итәләр. Кыр эшләрендә хезмәт итүчеләрнең тәҗрибәләре дә байтак. Узган елгы уңышлардан начар түгел. 30 ел элек техникларның саны 2-3тән артмаса, бүген хәл башкача. Җирләр арта барган саен яңа техникалар да күбәя. Заманча техника паркында топларга уйлыйлар. Җир кешеләре һаман хәрәкәттә. Техника паркы белән параллель рәвештә фермада булдыралар. Хуҗалыкта 40тан артык кеше хезмәт куя. Туганыбыз бу кушавлыгы мина, нәсилдә тагын бар килгән кыз. Үткән эшләр, 3нче көндә итәләр. Әниләре фермада уллары белән бергә. Аның эш тәҗрибәсе, киңәшләре зур ярдәм. Бездә эшли биф доярка, дүртәүсе савар, берсе подсменный. Sütünü zavaytабыз Октябрьская молокозаводка. Үзләре килеп бала. Үзләре үстерәбез. Акомшыда мин мал яратам, авыл яратам, шул авылда эшлибез инде. Бу фермада 2006 елның ноябрьдә эшли башладык. 58 сыер, 22 башмак алганнары, беренче елларны кул белән саудык. Әле сыерлар күбәйде, хәзер 4 группа булды. Узган елда 10 миллионлык грант аталар. Планнар да зур. Киләсе елда фермерлар сарайларны цикләндерергә өметләнә. Бу инде үз чиратында малларның санын арттырачак. Бүгенге көндә әлегә 350 ремегезле башмак. Фермерлык белән шөгыльләнә башлагач, ат көтүе дә булдыралар. Көтүлектәр яхшы бездә, урын күп. Яңа ел башында хатын йөрделәр, көтүдә атлар. Пародлар смешанные, башкирский да бар. Русский бар, палатижлабызлар да бар инде, шул айгырлар. Атларны барлыгы бер кеше карый. Менә ул атларны яратучы, шәһәрне авылга алыштырган Фидаил Хәмбиков. Хуҗалыктагы малларның саны 120-гә җитә. Малкайларны 200-гә кадәр арттырырга уйлыйлар. Бу райондагы фермер хуҗалыклары арасында иң зур ат көтүе санала. Шиктә юк, дәүләт бүләкләренә лаек булучы Насыровлар элек ничек үз эшләрен намус белән башкарганнар, киләчәктә дә шулай булачак. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.